Хәерле көн, саулармысыз, телевизион тамашачыларыбыз. Көзнең бер ае инде артта калды. Без дә үз эшебезне дәвам итәбез. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Атна саен бездә шәп-шәп кунаклар. Һәм инде бүгенге мөхтәрәм кунакларыбызны каршы алыгыз әле. Татарстан радиосының ак сакалы, мин бу сүзне инде ялгышмыйча әйтәм, төп-төгәл аның турыда сакалы булмаса да, әйдәгез үзен дәшик әле. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе Сәгыйтов Тәүфик Камәретдин улы. Рәхим итегез, Тәүфик абый. Ниһаять әйтеп алдым, әйтә алдым. Әссәламу алейкум, саулармысыз, хәерле көннәр. Рәхмәт, безнең яраткан каналыбыз ул. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин инде беләм, 63 елдан бирле, 63 елдан бирле, димәк, 59 ел. Шулай да инде. Алар татар, аңа кадәр Татарстан яшьләр газетасы. Бу безнең ике гомер дип әйтерсең. Бик зур рәхмәт килүегезгә. Инде икенче кунагыбызны да көттермик. Сезнең коллега, сезнең хезмәттәшегез, зур игътибар һәм ихтирамга лаеклы шулай ук шәхесебез, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең милли тапшырулар хезмәте җитәкчесе Сафаров Миңназим Мәүлет улы. Рәхим итегез. Хәерле көн. Миңназим абый. Мин Миңназим абый дип әйтәм. Сез абыйлар дип кенә дәшсәм ярыймы? Юк, шулай татарча сөйләп. Тәүфик абый, Миңназим абый дип. Ярый бит? Тулы исеме Сәгыйтов Тәүфик Камәретдин улы. Һөнәре Татарстан дәүләт радиосы хезмәте җитәкчесе. Яраткан ризыгы гөбәдия, тормыш рецепты, хәрәкәттә бәрәкәт. Кеше һәрвакыт эзләнергә һәм яхшы кешеләр арасында булырга тиеш. Тулы исеме Сәфәров Минназыйм Мәүлет улы. Һөнәре Татарстан дәүләт телевидениесының милли тапшырулар хезмәте җитәкчесе. Яраткан ризыгы юка, тормыш рецепты. Кешегә яхшылык эшләсәң, ул яхшылык үзеңә әйләнеп кайта. Яхшы кеше булыгыз. Икегезне дә менә шундый ике безнең э, Татарстаныбызның дип әйтик, безнең дәүләтебезнең ике олы шәхесен үзебезнең аш бүлмәсендә күрергә чын күңелдән шатбыз. Рәхмәт чакыруыгызга. Чакыруны кабул иткәнегез өчен үзегезгә зур рәхмәт. Аш мәҗлесе, аш мәҗлесе. Әйе. Мин инде белмим, без монда күбрәк әзерләрбез микән, күбрәк сөйләрбез микән, әллә бәлкем болай эшләрбез, мин сезгә бирем бирермен дә, нәрсәдер пешерергә үзем пешерә башлармын, сез сөйләрсез күбрәк. Мин пешерә алсам, әлбәттә. Мин сездән дә остарак дип әйтә алмыйм, чөнки сезнең буын кешеләре, алар инде ит, бәрәңгене Тамакларын үзләре туйдырган. Әйе, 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 туйдырган кешеләр, әйе, әле алар әле күпчелек хатын-кызын да өйрәтә алырдай абыйлар. Менә шулай. Я җәмәгать, мин күреп торам, сез менә шундый матур э, алъяпкычыгыз юк, булачак сездә дә. Бик матурдан киенеп килгәнсез. Ләкин э, костюмнәрегез жәл булачак. Шуңа күрә беренчедән без сезгә менә шундый фартуклар, алъяпкычлар ябырбыз, яме, каршы килмәсәгез. Икенчедән безнең тапшыруыбызның шартын аңлатыйм инде мин. Тапшыруның шарты болай. Хәзер монда пәйда булачак ике төрле ризык пешерер өчен без аны продуктлар дибез инде, ризыклар дибез инде, э, тавык, э, ит, яшелчәләр. Сез икегез берегез берсен сайлый, берегез берсен сайлый да карап торасыз. Так, кайсын пешерергә икән дип берсен генә сайлап аласыз. Аннан соң ал япкычларны менә шулай иттереп кигәч инде җиңнәрне сызганып пешерә башлыйсыз. Тапшыру ахырында, әгәр дә сез пешергән ризык фотографиядә кебек була икән, димәк, сез безнең тапшыруыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге табаны алып кайтып китәчәксез. Я өегезгә, яисә инде эшегезгә, эшегездә. Менә шулай. Мин азин тәмле пешерә. Юк. Инде тотарбыз инде без аны. Әгәр дә юк икән, бу таба монда кала, яисә шул рецептны юллаучыга аны озатабыз. Килешәбез. Кагыйдәсе белән таныштык. Риза булсагыз, башта бер сорау бирим әле. Пешерергә яратасың, вакытыгыз каламы менә? Сез икегез дә җитәкчеләр. Көне төне инде мин беләм, сез эштә. Гомумән андый бәхет тәтиме сез э, кухняга кереп, аш бүлмәсенә кереп нәрсәдер пешерәсезме? Айга бер булса, атнага бер. Кай вакытта ешрак та, кай вакытта сирәгрәк тә була инде ул. Мин хашлама пешерергә булса белән яңа. Казанда. Урамда. Әйе. Казан асып, утын белән. Анда шашлык итеп. Без минем Иң яраткан ике ризыкны әйттегез менә. Итне кыздырган, итне тәмле итеп ашарга яратам. Әйе, Минназым абый. Ул иҗат бит, Булат. Пешерү иҗат ул. Без эштә дә иҗат белән шөгыльләнәбез. Кухняда да, әлбәттә, хатын-кыз шикелле еш түгел инде ул. Аның үз эше бар, һәркемнең үз эше бар. Ләкин илһам килгәндә кухняга кереп Бәйрәм сирәк була бит ул. Иҗат, иҗат белән шөгыльләнеп. Бәйрәм сирәк була бит. 8 мартта хатынның туган көнендә. Алай гына да түгел хәтта. Үзегез әйтмешли, атнага бер булган мөмкин, ике атнага бер булган мөмкин, ләкин менә шундый кәеф булганда, нидә булса бер ризыкка нәфесең төшкәндә, Җае туры килгәндә. Җае туры килгәндә. Ну, бик тәмле була инде, чөнки ир иратлар, ашханәсендә пешергәндә фәрештәләр, анатларын товар. Хөрмәт белән. Мин һәрвакыт гаҗәпләнә идем, нишләп әти пешергәндә ризыкны тәмле була ди. Бактың исә ират бөтен нәрсәне үлчәп нидә икән, карап, суганы күбрәк булсын, кишере күбрәк булсын, бәрәңгесе дә булсын, ите дә майрак булсын. Ә хатын-кыз автоматта эшли икән бит ул. Мин соңнан гына еллар узгач кына инде әти, әти дисә түгел инде. Менә шул миңа барып җитте ул, нишләп шулай була икән дип. Ансы бер бердән булса, икенчедән ир-ат бит ул бик сирәк. Әлеге дә баягы пешерә. Сирәк пешергәч, әлбәттә, инде аның тырышлыгы да күбрәк китә торган. Хатын-кыз бит инде үзегез эшендә автомат. Көн саен. Һәр көн саен. Ярар, алайса без әзер. Безнең бит ул теләк белән генә, ә? Хатын-кызга телисеңме, теләмисеңме? Кирәк белән. Пешерергә, ашатырга кирәк бит гаиләне. Яхшы, без әзер, без әзер көрәшергә әлеге таба өчен. Димәк, нәрсәләр анда? Алъяпкычлар студио. Я, абыйлар, менә шундыйрак ризыклар, продуктлар, татарча продукт бит инде. Мин үзем дә бераз гына шок хәлендә, мин мин үзем дә аңламыйм нәрсә моннан пешереп була. Менә болардан. Монысы бер төрле җыелма, икенче төрле җыелма. Монысы бер төрле ризык. Монда инде суларда булгач, бу шулпалы нәрсәдер ашка охшаган монысы. Манный да бар нигәдер. Монда мин суганны кыздыра кирәклеген генә чамалыйм, калганын белмим. Так, нәрсә дип уйлыйсыз сез? Мин магистрлар. Мин үзем менә бу яшелчәдән суганнар белән ит булса хашлама пешерер. Хашлама пешерер. Тәүфик абый нәрсә пешерсә дә хашлама килеп чыга ди. Алай ук булмый. Ике күкәй булса да хашлама пешерәм ди. Алай ук булмый, но нигә? Мин үзем шуны пешерергә яратканга күрә генә идем әйтәм. Яхшы. Ә монда Монда ите юк, ите җитми. Но хашламаның өлешләре монда әйбәт инде, әйбәт. Бар. Анда бер монсын да истә алганда салат ясарга. Салат ясарга. Мин дә салат кына ясар идем теге әллә ничә мәшәкатьләнмичә суганын кыздырыр идем дә, тәмле булсын өчен. Миназим абый ничек уйлый? Мин дә шундый мин дә шундый ук фикердә, егетләр. Тыңлап тыңлап тордым да сезне. Беренчедән, бу кадәр ризыклардан нәрсә пешерәсен чамаламыйм. Бигрәк тә манный боткасы белән инде, манный ярмасы белән. Шуңа күрә монысында нәрсә булса әзерләп булар, ягъни монысында фантазияне кушырга була. Шуңа күрә мин Тәүфик абыйның фикере белән килешәм. Әйдәгез, менә монысына тукталабыз. Икегез дә монысына тукталасыз. Алайса сез хәзер бер командада, яме сез бер-берегезгә каршы көрәшмисез. Сез без алар белән бер команда. Ну, бер команда булгач. Инде, димәк, бер-берегезне аңлыйсыз, тоемлыйсыз. Нәрсә икәнен без белмәдек. Ә, сезгә бит әле бер ярдәм бар. Сез шалтырата аласыз берәр кемгә, балаларыгызга, гаиләгезгә, күршегезгә, хезмәттәшегезгә, баш бухгалтерга монда белмим, кемгәдер шалтыратып, кара әле бу нәрсә соң бу, без тәмле көрәштә ярдәм ит әле дип менә шундый ярдәм бар. Шалтыратабызмы кемгә дә булса? Аларга шалтыратудан файда юк, миңа калса. Алар бездән дә күбрәк белмиләр. Шеф-поварың булса инде танышырак берәр шалтыратырга булыр, я булса. Юкмы шеф-повар? Шеф-поварларыбыз юк. Ай-яй-яй. Монда шунда исәп алганда инде салат. Салат. Нәрсәдер? А? Татарстан салаты. Телерадио салаты. Әйе. А? Шулай булсын, әйе. Булсын. Радио телевидение салаты. Яхшы, исемен дә табарбыз. Мин инде сезгә каршы килә алмыйм. Баш өсте дип әйтәм. Һәм безнең сез, сез эшкә күчә аласыз бит хәзер. Турыйсын турарга, сезгә пычак кирәк булачак, аның пычаклары бар. Ярдәмчеләр булса да ярар. Менә ярдәмчесенә чакырганчы, әйдәгез алайса болай эшлибез. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге шәп савыт-сабаларны сез казаннарны, кәстрүлләрне, анда белмим, табаларны, актив ял эчендә, өйдәге пассив ял эчендә дип әйтик, һәр төрле савыт-сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез һәм инде аларның үзләренең рәсми кибетләре дә бар Кукмарада һәм Казанда 4 адрес буенча. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б, бу кварталда яшәүчеләр өчен һәм инде авиатөзелеш районында яшәсәгез, ул тирәләрдә Ленинградский урамы 27 адресы буенча Бәхетле кибетенең беренче катында керәсез дә төяп алып чыгып кайтып китәсез. Бу шәп табаларны. Керәшмичә генә. Кукмара дигәндә безнең радиодан шундый информация бар, кемдә һәркем игътибарсыз кала алмый. Аларның җитештергән күп тонналы сөтләреме или авыл хуҗалыгы продукты товарларымы. Аннан соң бик матур киемнәре белән Кукмара дигәндә тулай бер букет кебек алар. Алар, әйе, алар бөтен нәрсә бар. Тизлектән башлап. Әйе, менә. Һәм һәрберсе шәп. Әйе. Киендереп җибәрә менә шул. Иң беренче ризыктан башлыйбыз инде. Һәм һәрбер табаның, беләсезме, менә шул астында Кукмара дигән логотип бар икән, җәмәгать. Кайда гына булсагыз да, Африкада әгәр дә Кукмара табасын алсагыз, карагыз, яме, Кукмара дигән язу булырга тиеш. Я! Кукмараның үзендә булган кебек булып китәрме? Я, җегетләр, башлыйк эшне. Эшкә башлыйк. Әйе, эшкә башлыйк. Эшне башлыйк. Монда Кукмара табасы булгач, суган булгач кыздырабыз. Кемдер нәрсәдер турый хәзер. Без салат ясарга булдыкмы? Салат ясарга булдык. Салатны, димәк, помидорны хәзер вак итеп турыйбыз, димә? Әйе. Моны угычтан чыгарырга мөмкин без инде, яисә болай. Ә суганны кыздырып алабыз, шулаймы? Ә монысын болай гына турыйбыз. Ансын да Ярар, җаны бер. Әйе. Мин мондый салатны ашаганым юк әлегә. Шулай. Нәрсәдер беренче тапкыр булырга тиеш бит инде. Тормышта. Бөтен нәрсә беренче тапкыр була инде. Әйе. Менә. Ну, кисә дә бераз икән сез. Менә бит, менә, о, Миңназым абый ничек суган утырып аша. Сразу шалтыр-шалтыр. Юк, монда әйтергә кирәк, Миңназым булдыра алмаган нәрсә бар икән. Белмим, белмим шул, белмим. Безнең үзебезнең дә тапшыруыбыз бар. Рубрикабыз бар. Ә, сездә. Әй, әй, барып. Әйдәгез, сөйләшәбез сездән. Кайдан башлыйбыз? Радиодан, телевидениедән кайсыгыздан башлыйбыз дигән. Радиодан, радиодан. Әйдәгез, радиодан башлыйбыз. Чынлап та инде менә мин үземне балачактан хәтерләгәннән бирле безнең менә шундый ак радио бар иде. Чыбыклы радио дип аны әйтәләр. Казан радиосы дип әйтәләр иде аны. Мин нәрсәдән хәтерлим, һәр иртә әле анда гимн яңгырый иде сәгать 6-да башта. Аннан соң утренняя гимнастика. Переходим к водным процедурам. Аннан соң татарча инде ниләр дә күчәдер. Гимн хәзер дә яңгырый. Яңгырыймы хәзер дә гимн? Хәзер дә яңгырый. Россия гимны, аннан Татарстан гимны. Менә. Ул традиция инде озак еллар буе. Һәм ул бердән бер радио буларак, беренче адымнар ясау, ясаган буларак та гомере буе халык белән. Әйе, менә, менә. Халык белән, хезмәт халкы белән. Аш бүлмәсендә инде ул һәркемнең кухнясында тора тора менә шул радио. Һәм шактый гына чит илләрдә дә хәзер дә шулай ул. Һәм нидә киләчәктә бәлки шулай әйләнеп тә кайтыр әле дип нидә халык күнеккән, урта буын, олырак буын алар һич оныта алмыйлар. Әйе. Аннан соң безнең радионың нәрсә бар, ул халык белән гади итеп кем өчен сөйләгәнен белеп хәзерләнә материаллар. Кем өчен менә. Балалар өчен. Үзенең аудиториясен белеп инде. Тыңлаучысын белеп. Балалар өчен төгәлләр, традицияләр анда, матур әйбәт семьялар икән, пар канатлар белән шушындый циклдагы тапшырулар. Аннан соң аерым язучыларның, шәхесләрнең юбилейлары уңаеннан хәзерләнгән тапшыру, без аны төшереп алып, без аны яздырып та алып, югыйсә бит ул бер дворецта гына кала, бер культура сараенда гына кала, җыелган халыкка. Алай безнең аша ул миллионнарга барып җитә. Аннан соң иң бай радио дип әйтергә булыр иде, иң бай. Эчтәлеге буенча дип әйтәбез. 95 ел беренче яши. 95 ел, 95 ел бит инде аңа. Димәк, 20 1927 елда Әйе, Октябрь бәйрәмендә, Октябрь бәйрәмендә мәйданында иң беренче. Аның иң беренче яңгыраган урыны да кызык бит. Менә күршедәге Кәрим Тинчурин театрында анда элек бит килеп кергәчен шунда еракта чакта буфет иә. Менә шул урында палатка белән әйттек, иң беренче Казан сөйли дигән сүз шуннан яңгырый башлаган. Без шуңа күрә без алар белән ул бинаны да хөрмәт итәбез, ул коллективны да хөрмәт итәбез. Һәм Шамил Усманов үзе башлап җибәргән, үзе башлап җиргән. 22 елда үзе съездда трибунасыннан Казанда радио булдырырга кирәк дип үзе чыгыш ясый. 22 5 елдан соң аннан 5 елдан соң үзе үзе менә шушы радионы гамәлгә ашыра. Ага. Бик арттырып дип йөрү. Аннан соң безнең тагын бар күрше республика кайсы берләре радионың туган көн дип беренче алдан әйтә, ә безнеке бөтенләй бөтен кәгазьләрне, бөтен карарларны әзерләп бетереп законлаштырганнан соң гына Казан сөйли сүзен чыгарган. Теге беренче адамнар теге теге тукта ясап карыйк әле, сөйләп карыйк әле, булыр микән дип. Ай, Андый түгел. нәрсәләр юк. Булма. Андай бар законлы рәвештә сөйли башлаган. Аннан соң бик кызык. Документлар. Бу, бу ул бер уйлаганда теге халыкка бит Казан сөйли. Нәрсә ул? Кем белә? Әй, бер кызыклы хәлне менә сөйләгән идегез. Сөйләгез әле тагын менә теге хәлне. Нинди тавыш? Хәзер Халык бит аңа күнекмәдән башта. Авылларда ул теге кара эшләпә кебек ниләр иде сөйләп тора урамда халык җыела. Бу Могҗиза бит инде бу, бу. әйе. Җенме бу? Сихерме бу? Нәрсә бу? Һәр җырлап та җибәрәләр. И шуннан соң бер Арча районыннан иде бер әнә рәсеме дә бар, бер абзыйның нитә җибәрәләр. Син менә бар, син актив, менә монда бик ни актив бит. Син Казанга бар. Шунда бар, шул урынын тап, тикшер. Әгәр ул радио икән, аннан сөйли икән, син безгә бер ике сүз әйтеп кайт аннан. Китә, Аннан соң килә, ышанабыз ди. Эзли, Әдә килеп керә дә, менә әйтеп җибәргән идегез бит менә шулай дип. Менә мин сезнең алда Казан сөйли, радио бар икән, чыбыклары сихер түгел икән, бу кара дигән кара кара бу аппараттан чыга торган да, биредә сөйли торган кеше, мин дә шул тавыш аша чыгам. Менә Аннан шулай соң инде тегеләр авылдашлары ышанып, авылдашлар да ышана, күршеләр дә ышана. Эй, шушы Арча районы менә шушы авылыннан килеп барган кеше дә сөйләп күрсәткәч, знаешь, Бу чын инде ди. чын чын ибрәй башта халык ышанмаган да мондый бер Аннан булырга соң мөмкин түгел. Татар гомер гомергә тотып карамыйча ышанмаган, әйме? Соң шулай, аннан соң бит аның аппаратура ул вакытта күп түгел бит инде. Менә Иә. Сәм Сөләймановлар, салкын бу, җилме, буранмы, шунда килеп, Горький урамына кадәр килеп, шунда басып, җырлап, аның гармунчысы да килгән, үзләре дә килгәннәр, шушылай бөтен нәрсә язу. Бит язмада түгел, Хәзер хәзерге туры сүздә әйтсәк, эфирда. туры эфир, туры Әйе, эфир. әйе, туры Әйе, эфирда барган туры эфир. фильм нәрсә Һәм менә концертлары да. шулай итеп, ул халыкны аннары республиканың культура, культура мәдәният үсешенә шактый зур өлеш керткән. Әлбәттә, радио монда үсешенә. монда һичшиксез. Беренче бер хорлар бәхәссез. шунда оешкан, аннан соң язучылар күбесе шунда. Үзләренең әсәрләрен укыганнардыр әле анда, шулай Анда тапшырулар хәзерләр, Гадел Кутуйлар, Фатих Кәримнәр, Мирсәй Әмирләр, Гомәр Бәшировлар, Еникилар, Гариф Габәйләр, Кави Нәҗмиләр, ну, бөтенесе алар радио үсешенә шунда эшләп язган әсәрләр белән дә, хезмәтләре белән дә. Һәм Салих, сүзегезне бүлдердем, Тәүфик абый. Салих Сәйдашев, ялгышмасам, кече симфоник оркестры да радиода оештыра. Әйе, шунда оештыра. Ул юк, аның Мгм. өчен кечкенә оркестрда бөтенесе музыкаль, ул бөтенесе радиода оешкан. Тума шулар шунда эшләгән кешеләр, ул Сәйдәшнең язган әсәрләре дә шунда яңгырый башлады. Бердән бер урын булган радио. Әйе. Мәдәниятне тарата торган. Әле бу телевидение Телевидение юк чыкканчы бит дә әле. юк бит әле, юк ул вакытта. Соңрак Ватан бит. Татарстан газетасында озак еллар эшләгән Исмәгыйль абый Усманов бар иде. Алар инде шушында беренче тапкыр Салих Сәйдәш белән дусланулар шул. Әнә Салих Сәйдәш белән дус булуы инде Совет армиясе маршал да инде алар бергәләп шунда яңгыратып, алар шушы бәйрәмдә яңгыратканнар. Иң беренче радиодан яңгыраган. Һәм аннан соң 45 елда Җиңү парады вакытында 9 булып шушы марш яңгыратканнар, уйнаганнар. Аа. Әйе, аның шушы билгеләр бар. Аннан соң күп Җиңүне дә бит инде шул радио аша ишеткәннәр Әйе. күбесе. Аннан соң бик кызык бит, Хәбәрне безнең нидә кайсы бер кешеләребез сугышка киткәннәр, кайсы берләре менә Василий Аксеновның апасы Матильда апа ул гомер буе ул мичләрен дә җабып җылыткан бинаны. Аннан соңгы хәбәрләр дә хәзерләп менә шул икешәр, өчәр. Әзрәк пассировать булырга кирәк, аннан соң май истибез. Агач таяк дисәгез, агач кашык бездә, кашык, калак кемдә ничек. Майсыз гына. Майсыз гына әзрәк пассировать булырга кирәк. Нигә нишләтәбез сарымсагын? Сарымсагын. Тәм тәмле тәм бирә бит ул. Әйе, шул Әз генә. ит тәме бирә диләр, әйеме? А? Итсез итсез Әйе. пешергәндә ит тәме бирә сарымсак. Бу теге кысыр аш була бит. Әйе, Кысыр аш ашаганың бармы дип хәзерге буын яшьләр белмиләр инде андый берләрне бик. без аны бай Нәрсә итәбез. ул кысыр аш дип. Менә безнең салат та шундый була. Үзе ит тәме, ләкин итсез. Әйе. Аннан соң менә җырлар дип әйттек бит. Менә әле бер көн генә интервьюда бездә хәзер аерым җырларга аерым кеше хуҗа була башлаган бит инде. Менә сатып ала акчасын түли. Менә ул теге Аны без дә сөйләдек инде. Ул теге аерылма, ул җырларны мин шушы җырларны кызганам. Ул бер кеше башкара. Сез ничек карыйсыз менә ул мәсьәләгә инде? Менә мин сорыйм әле сездән. Үзебездән әйтеп әйтәм. Бездә баштан ук әгәр җырчы килеп, гомер буе җырлар буе шулай булды. Менә мин шушы җырны язалар идем. Менә ул керә анда амбарны керергә кебек, менә бу аерым битен ача, шушы число, шушы числа, шушы көн, менә, скажем, Хәмдүнә Тимергалиева да, инде Рафаэль Ильясов үзе язса, ул телдә генә языла иде, инде кеше вакытына кермим диеп инде. Әйе, әйе. Аннан соң ни юк иде. Аннан худсовет инде бикли озаклар Азат Аппасов менә монда утыра иде, у ягында Рөстәм Яхин, аннан Сибгат Хаким, Зөләйха Хисмәтова, Гөлшат да инде шулар, Йолдыз Исәнбәт, алар бик күп ни хезмәт куйган кешеләр инде, ул яңа җырлар худсовет кабул итеп ала иде, ул хәзер менә 57 меңгә җиткән иде. Аның бер үк төрле җырлары да бар. Кайвакытта менә Озак менә шул Арча җырын ничә кеше Ничә кеше башкара. Аннан соң менә Олы юлның тузаны. Аны Нәзифә Кадыйрова да башкарды, аннан Саран Баева, инде Рафа Таһир Якупов җырлаган. Аны бөтенләй аһ итте инде. Аннан соң аны Рафа Ильясов да җырлады. Тагын да аһ иттеләр. Һәрбер җырчы үзенең бер бизәген эсти. Нәкъ шулай. Әйе. Менә безнең бер тапшыруга оештырганнар. Аерым бер җырны 12-шәр, 11-әр, 15-әр кеше башкарганда, болар менә үзенчә матур. Тулы бер концертлар шулай Әлфия Гиләзә режиссер булып шулай эшләгәнебез бар иде. Матур үзенчә менә. Һәркем үзенчә. Ну, монда хәзер без теге базар икътисад ниендә яшәгәч, авторы сатып биргән дигән менә шундый әйбер бар. Автор әйтә, мин хокукым юкмыни дип, әйе, әйе. Нәрсә диләр әле, заманасына күрә уразасы диләр инде. Ләкин сәнгать белән бу бер уртаклыгы юк миңа калса. Менә сез Әлфия апалар белән Илһам абыйлар вакытында, әгәр дә җырны шулай итеп ияләшә торган булсалар, сез күз алдына китерәсез, нәрсә булган булыр иде. Әйе. Бу миңа калса, менә шул башкача булдыра алмагач, сер дип уйлыйм мин. Башкача ничек кеше алдында үзеңне күрсәтә алмагач, менә бу җыр минеке дип булса да, үзеңне күрсәтү. Әйе. Юк, мин ул хәзерге бу аерым җырчыларның бу җырга хәзерге вакытта башкаруларына минем дәгъвам юк. Җырны кызганам мин, җыр шушылай тиздән сүнә инде аларны. Бу аннары бер бер үк җыр кешенең башкаруына халык та күңелгә дә, әй, моны тыңланган иде, менә башкасын тыңлыйсы килә. Менә сез үзегездән үзегездән программада карасаң, нинди матур матур башкаручылар бит әле. Аннары бер үк бер үк җыр еш кабатланса, туйдыра бит ул. Бераз, бераз нинди тәнәфес кирәк аңа ниткәндә, әйләнеп кайтып нитә. Менә шушы ягыннан да. Аннан соң шактый гына мин авторлар белән, мин теге ил күләмендәгеләрендә шушындый аерым бер кеше кулына килсә, яңгырамый башлады. Ул исемнәр онытыла башлады. Ансы да бар. Менә шулай. Менә андыйлар бар. Кадерле артистлар. Әгәр радио, телевидение икән, ул коллектив булырга тиеш, ул республикалык, ул күп кешенеке булырга тиеш, күп кешегә хезмәт. Андый, андый легендар җырларны әйтәм инде мин. Ул менә легендар җырларны алай иттереп, миңа калса барыбер ярамый андый дәгъва белдерергә. Ул бит хәзер генә чыккан җырга ярый син сатма. Бүген язган яздың, иҗаттың сат, сүз дә юк. Әгәр җыр халыкныкына әйләнсә, ул җыр булган була инде ул. Әйе, Очып киткән кош кебек. Ә менә Хәйдәр Бигүче башкаруында кайту җыры. Марсель Галиевның. Карагыз. Бабаларда. Аны бит берничә кеше җырлап карадылар. Ул аның язмасы бездә фондта да саклана ул. Ләкин Хәйдәрнеке кереп китте, халыкка Хәйдәрнеке күбрәк тыңлар. Хәйдәр генә җырлый торган булган. Аны халык сайлаган. Халык әйтте, әйтмәде, халык шулай кертен, кертен итә инде. Ул теге халык үзе билгели кайсы җырга, кем башкаруында яшәргә дигән кебек, менә шулайрак. Аның хокукы бит. Әйе. Җыргысы җыр. Аны бит инде халык тыңласын өчен язалар. Шулай бит, халык тыңламаса, син аны хоть тегеләй болай нәрсәгә кирәк ул синең җырың. Без бая әйттек тә, радио иң байлардан дип. Ул яше буенча гына түгел, менә монда сакланган, радиокомитетта сакланган җырларның, әдәби әсәрләрнең күләме белән дә. Менә без аларны яңадан без дип әйтәм инде, чөнки телерадиокомпаниядә без бер түбә астында эшлибез. Радиода эшләүчеләр алардан яңа өр яңадан шушы тапшыруларны, шушы җырларны халыкка чыгарып, яңадан тапшырулар әзерләп, атналыклар, теге яки бу иҗат кешесенең иҗатына багышланган тапшырулар белән яңарталар бу тапшыруларны. Чөнки алар чыннан да байлык. Моннан 50 ел элек башкарылса, 45 ел элек башкарылган Инде онытылды дигән сүз түгел бит. Алар саклана да барсы да. Ә ничә җыр бар менә чынлап та хәзер вакыт? 57 мең. 57 мең! Фондта бу. Дуслар, күз алдына китерәсезме? Алар 57 мең җыр Татарстан радиосының фондында. Әйе. Болар бөтенесе Һәм оцифрованныймы инде хәзер, алар хәзерге вакытта? Еллар буе махсус сәнгать советы, худсовет белән кабул ителгәннәр алар. Сайлап алынганнар әле болар. Әйе. 57 мең җырга худсовет. Менә әйткән вакытта теге гайбәте түгел, тырышлыгы аркасында дип әйтәм, Венера Ганиева әйткән әле студент вакытта Азат Апасов ничек әйтә, әйдә, кабат яздырыйк әле, шушындый карар чыгарыйк әле. Язылган саен матурлана, әйбәтләнә бара. Ул аны кеше тырышлыгы һәм хезмәт сөючәнлеге төннәр буе язып алар иде. Менә хәзер милләт сандугачына әйләндерәбез. Менә бу радионың теге роле ни дип булмый, җитәр инде бер яздык, шул җитте түгел. Әгәр тырышлык була икән, ул шулай эшли икән, редакция белән эшли икән, Рафаэль Ильясовлар алар белән җитәкчелек итә иде, Совет кабул итә иде, шуңа күрә халык торучы анда. Әле монда радио спектакльләр кермәгән. Әле радио спектакльләр. Аннан соң Ә бит спектакльләр шуны тыңлыйдыр бит. Аерым шәхесләрнең тавышлары. Бер кая юк та безнең бу бар. Сакланып калган әйе. Сакланып кала, бөтен калабыз язылгачтан. Ана хәзер аерым бер нәрсә әйтеп, менә Салих Сәйдәшев музыкасы атнасы, бөтен атналык тапшыру фондта нәрсә булган, аларны тәртипкә кертеп беш яңгырата. Фәридә Кулдашева, Әлфия Абзалова, Илһам Шакиров җырлар. Аннан Рөстәм Яхин музыкасы, Нәҗип Җиһанов музыкасы атналыгы. Шушы вакытта тапшырулар белән ул халыкка да күптән тыңламаган җырлар да әйтеп була. Менә тәртипкә дә кереп бара. Һәм аннан соң бу ветераннар белән буыннарның бердәмлеге әйбәт бездә. Шул элекке бу эшләүчеләр менә шушы өйрәтә. Сезнең белән ярты сәгатькә бер помидор турадык. Бер суган белән бер сарымсак. Сез болай имезә димме? Бик күп сөйләсәң балкып. Я, мин там бер сорау гына биреп бетерим. Менә шул архив дигәннән хәзер 57 мең бу җыр әле анда спектакль. Гади халыкның, минем мәсәлән дип әйтик, яисә кешенең ана ние бармы, доступ дибез инде без, яисә аны һәркем кадер интернетта ачып, сайтта ачып тыңлый аламы ул җырларны? Алайса алар ябык фондтамы алар? Әгәр безнең тапшыруда катнашкан, куелган җыр булса, аны сайтта талап итә алабыз. Ә болай миңа бер абзый дәгъва белән чыккан ел ветеран, исемен әйтмим, Чаллыда яши. Сез бөтен фондыгызны элеп куегыз әле сайтка, мин аны тыңлыйсым килә. Әйе. Ну, бик күп кеше шулай дип ишеткәнем бар минем. Мин дә тыңлар идем. Мин ди президентка хат язам, жалоба язам. Сайтта, әйе, бит инде халык Мин алар болай гына. Халык мирасы. Бу теге республиканың җитәкчесенә жалоба язу язмагыз дип мин әйтә алмыйм. Ул сезнең хокук. Ләкин судка кем бара? Нинди суд тагын? Авторский право дигән нәрсә бар. Автор хокукы. Алар, җырчылар безгә безнең белән договор төзегәндә, теге тапшыруларда файдаланырга дип биргән бит аларны. Сайтта анда да ашка, монда да ашка дигән нәрсә юк. Мин шунысын әйткәч кенә анда туктады ул. Авторлык хокукы дигән нәрсә. Менә авторлык хокукына бәйләнгән әлеге әле генә кызганып җырлап сөйләдек бит. Менә менә аңлашылды. Димәк шулай. Ерактан килә икән ул, әйме? Ләкин кеше әгәр шунда язып җибәрсә, менә шушы җырны тыңларга телим, шушы җырны тыңларга телим, ул хатлар искә алына. Аннары ветераннарны котлый торган рубрикабыз бар, юбилейлар, менә ил президенты, республика президентлары котлый торган хөрмәтле ветераннарыбыз, туганнары, балалары. Аннан соң ил республика җитәкчеләре котлаган ниләрне яратам, ансы бик ни, аны нидә тапшыруда беренче урынга куябыз. Ләкин әле монда бабаларын, әтиләрен мактап язган балаларының ниләре бу хатлары бар. Хатлары бар. Котлау хатлары. Менә шушындагы бабалары белән горурланып язган хатлар миңа күбрәк ошый. Әйе. Ни узган әйтик, 60-нчы, 70-нче, бәлкем 80-нче елларда булган нинди тапшырулар хәзер дә бара менә? Хәзер дә бик актуаль, менә үзгәрмичә дип әйтик, бармы андый тапшырулар? Андый тапшыру менә нәрсә әйбәт. Кайсысы калды менә? Гомәр Бәширов үзе язып калдырган Рәшит Ваһапов турындагы тулы бер тапшыру. Бу үзе сөйли, аның аның турында сөйли, иҗаты турында сөйли, шунда аның җырлары да катнаш. Менә шушындый тулы тапшырулар бар. Мөхәммәт Мәһдиев чыгышлары, зур-зур язучыларыбызның ниләре бик ни. Анда да менә Җәүдәт Дәрҗеманов безнең белән нишләде менә. Гөлсем Сөләйманов турында язган поэмалар. темалары анда, алар җырлары ниләрдә дә. Менә шушындый ни белән алар бөтенесе искә алына, алар бөтенесе исәптә. Тапшырулардан килсәк, Идел белән Урал арасында дигән тапшыру Таһир абый ул һаман да бара бит безнең. А, Идел белән Урал арасында. Нигә? 63 ел ул тапшыру бара. Ул тапшыру бара, ул ягъни һәм күз алдына китерү авыр мондый саннарны. Туган иде ул. Какой сүзләр комитеттан пропаганда буенча шулай махсус карар белән. 59 елда чыккан булып чыга инде. 58-дә. 63 булгач 59. 2022. Ну, 63 елга, 64 ел бара. А, 58 чыкса, димәк 64 елым бара. Әйе. Һәм аннан соң анда теге Башкортстан, Чувашстан, Мари, Марва, Удмуртия, Татарстан инде төп редакция бездә, безнең җитәкчелектә алардан материал алабыз да, шулай сайлап куеп чыгарабыз аны. Һәм алар ну, ул бер вакытта бит менә безнең республикада күрше республикалар өчен никадәр кадрлар хәзерләнде, җырчылар анда, хозяйство хуҗалык җитәкчеләре, алар монда ничек менә шушы үзара багланыш, бер-береңә ярдәм, аннары бер-береңә теге ярдәм кулы сузу, бу хуҗалык ягыннан гына түгел, культура ягыннан да, не ягыннан да. Менә Башкортстан радиосы белән безнең радио арасы алмаш тапшыруга барып бер сәгатьлек без хәтерлибез дә, анда җибәрә, алар безгә җибәрә шул вакытта. Ике сәгать алдан аларда яңгырай. Ике сәгатьтән соң бездә яңгырай. Алар үзләре писали ишетләре, менә. Миңа калса, эш безнең бетте. Ә хәзер әйдәгез бергәләшеп, тәмле көрәштә тәмле реклама карыйк. Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген мөхтәрәм шәхесләребез. Тәүфик Камаретдин улы һәм дә инде Минназыйм Мәүлет улы. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе. Ну, не бит икән, директорның урынбасарлары, җитәкчеләре. Берсе безнең радио буенча, радио юнәлеш, икенчесе телевидение. Тәүфик абый. Менә Татарстан радиосы, инде ул вакыттан хәтерлим. Хәтта безнең Керәдер әле мин Әгерҗе районыннан үзем. Теге тыңлагыз, Әгерҗе сөйли дип менә шулай дикцияләрне һәрбер җөмләсен, һәрбер иҗеген җиренә җиткереп шулай сөйлиләр. Мәйтәм, боларны Казанда өйрәтеп кайталар микән дип менә. Бу бит эталон булырга тиеш, шулай бит? Эталон. Башка радиолар, хәзер FM радиолар күп ачылды. Менә иртәләрен сөйлиләр, кич сөйлиләр, көндез сөйлиләр. Хәзер алар күп. Ә менә дөрес үрнәк сөйләм теле ул бит. Алар күп. Сездә? Бу демократиянең үсеше дип, культураның үсеше дип кем теләде, шулар ачтылар бит. Ачтылар. Ләкин мин ул вакытта әле шул җитәкче булып эшләгәндә дә, менә сездә менә хәзер күп каналлар, менә сезгә бит инде бу бик көндәшләр бит инде. Сезне борчымыймы бу? Теге алдынгы тоткан урыныгыз йомшарып бара түгелме, теге кәнәфиегез дип инде. Мин ул вакытта әйтә торган идем. Демократия үсеше нигә мин андый татарча каналлар эшли башлавына шат, ләкин куркытмыйм, ләкин без татарча дөрес сөйлибез дип әйттем. Әле аларга өйрәнергә өйрәнәсе бар. Мин уңышлар телим генә дип әйткән идем, шулай. Ә татарча сөйләү ул радио теле өлге булырга тиеш. Әле мин теге Левитаннар белән эшләгән вакытта бөтен ил буенча да менә Мәскәү радиосы шулай дип әйтте, менә бу сүзне менә шунда. Безнең Татарстан радиосында да Камал апа Саттаров, Илс Гаделев, Фуат Галимуллин кебек, Мәрьям Арсланова, Айрат Арсланова бездә эшләгән бик кешеләр бит инде. Ул Әминә апа Сафиуллина радио эшләгән, телевидение ачылгач, анда радио әле, анда традицияләрне оештырып җибәргән радио кешеләре бик зур хезмәт куйдылар. Ә менә хәзер инде эләктергәндә теге хәерле иртә Татарстан менә иң матур җир, алып баручылары да, журналистлары да, һәм алар республика күләмендә теге телнең сыйфларын, телне үс саклау, үстерү буенча да алып бара торган эшләр, алар төшерә торган фильмнар. Мин аларга яратып һәм кызыгып та карыйм. Бер күзгә карап үсеп киләләр алар. Күзгә бердән-бер кызыклы материаллар шулай артканнан арта ул. Хәерле иртә Татарстан дип иртәнге тугызда бер сәгать ары карау. Ул ул күңелгә ямь дә бирә, тормышы да бизи ул, куәт тарттыра ул һәм үзенчә бер мәктәп тә ул. Ә безнең ул ниткән вакытта радио ул ул өлешен бер дә биргәне юк. Безнең бу традиция дәвам итә. Алла буын, урта буын, кече яшь буын бездә ул үрелеп бара. Әле менә хәзер дә Тәлгать Хаматшин әле башка башларда торып та барыбер бездә эшләп ята, безгә бер өч-дүрт мәртәбә чыкмыйча калганы юк аның. Ул теге техника заманы бит. Ана Фуат Галимуллин да безнең бер дә аерылып торганнары юк. Әле менә Данил Исмагилович та Ибрагимов ул да шактый инде соңгы көннәренә кадәр безнең белән хезмәт итеп яшәде ул. Бер дә аннан соң аларның шулай эшләве, килеп йөрүләре, ул бит киңәш бирә яшьләргә. Менә алай, менә булса, менә болай итәрәк, менә кайвакытта җыелып кала инде, менә бу сүзне, менә бу борылышны ничек итеп матур итеп алырга, кеше көлерлек булмасын диеп, менә шушы буыннарның бердәмлеге һәм галимнәр белән бергәләп эшләү позитивын бирми. Чыннан да шулай. Аның без үзе ул газета эшләгән вакытта да безнеке дә. Бергә эшләгез. Кай вакытта сүзләр була. Теге тәрҗемә итәм, яңа сүз кайсы борышлар ничек алабыз? Мин аңа шалтыратып әйтәм, менә син ничек давай без ничек әйтәбез? Менә что анда бер бер сүздә булыр дип. Бер сүздә һәм бер төрле яңгырашта һәм бер төрле язмада булсын өчен. Менә мондый вакытта бердәмлек бер-береңне аңлап эшләү бик кирәк ул. Чыннан да мәгълүмат чаралары күп бит ул. Радио, телевидение, газета, журнал, ләкин тел берәү. Татар теле берәү генә. Һәркем аны үзенчә куллана башласа, һәркем аның үзенә үзенең жаргоннарын кертә башласа, ул бер тел бозыла, әрәм була. Шуңа күрә менә Тәүфик абый сөйләгән, сөйләп күрсәткән радиода эшләгән дикторларыбыз. Әлбәттә, бүген дикторлар заманы түгел дип әйтергә мөмкиннәр. Бүген бит һәркем үзенчә сөйләм теле халыкка якынайга кирәк дип әйтәбез, дөрес сөйләп кенә булмый алай иттереп дип. Ләкин хикмәт алар үрнәге бар. Менә аларның татарча сөйләм үрнәге бар. Аларда сүзгә мөнәсәбәт бар. Менә шуны аңлаган кеше генә бүген мин үзем мәсәлән үземнең бүлмәмдә аларның рәсемнәрен элеп тора. Ул миңа искәртеп торучы, менә болар бар. Менә мондый метрлар бар, сезнең сезгә кадәр эшләгән кешеләр. Һәм алар янәшәсендә мин ничек телим, шулай сөйләшә алмыйм. Менә шуңа күрә дә без бүген Назим дустым ярый гафу сүзне үтерәм. Аны аны син аңлыйсың. Бөтенесе алай дә үзгәреп кору заманы башланды, бөтенесе эфирга. Бөтенесе эфирга. Демократия. Алай мин дә булдырам дип. Менә теләгән кеше чыгып сөйли башлады телеканалларда. Әйе. Теләгән кеше алай диктор үрнәк булып сөйли алмый. Бер вакытта мин журналистлар алдында радио каналларда телнең сафлыгы турында бер сөйләшү бара иде. Журналистларга әйтәм, бөтенегез аңладыгызмы? Тыңлыйсызмы? Сорау килешәсезме? Килешәм. Урысча әйтсәк, за что боролись, того не боролись. Вот так. Менә теләгән бер кешене микрофонга, тегенегә, экранга кертмичә булдыра алмадылар бик тә. Янәсе үзгәрер заманы. Үзгәрә, үзгәрә, үзгәрә дә менә теге традиция белән ни. Менә бу яңа оешкан татар телен теге саклау, үстерү комиссиясе эшләгәндә алар белән эшләүдә бу өлкәдә зур хезмәткә ирешер дип уйлыйм, зур уңышка ирешер дип уйлыйм. Ана безнең үзебездә дә бер без әтине мин әтине өйрәтәм дигән рубрика ачып җибәрдек, шул әйбәт бара. Мәктәптән кайта, гимназиядән менә ни, өйдә сөйләшкәндә, әтисе белән, әнисе белән сөйләшкәндә тел бозыла. Бала төзәтмәкче була, төзәтергә исәпли әтисен. Монда ярый әби белән бабай чаклый. Әби белән бабай авылда үскән теге, безнең радионы тыңлап үскән кешеләр. Тегеләр теге. Менә шушындый төрле чаралар телне төзәтер дип уйлыйм мин. Бу сезнең тапшыруларга зур өлеш кертә инде барыбер. Ләкин барыбер тырышмыйча булмый. Без үзебез дә менә хәзер профессиональ менә бу өлкәдәге профессионалларны чакырмакчы булабыз. Чөнки сөйләм культурасы дигән әйбер бар, әйме? Сәхнә культурасы дигән әйбер бар. Әйтәм, килде дә менә мин матур, мин үземне үзем әйбәт тотам дип уйлау бер әйбер, әлбәттә. Экран алдында алса да кирәктер. Ансыз да булмый. Ләкин тел нормалары бары бер булырга тиеш. Бөтен кеше өчен дә бер булырга тиеш. Менә шул нормаларны өйрәтер өчен без профессионалны чакырабыз үзебезгә өйрәнергә. Рәхмәт. Инде профессионаллар дигәннән, бездә бүген профессиональ ашарга пешерүчеләр. Бик профессиональ салат ясыйлар. Нәрсә килеп чыгачак, хәзер күрербез берничә минуттан. Ә хәзергә бездә бер рубрика Җиләк Кычытканова киңәшләре. Сәлам, сәлам, дускайларым, бәбкәйләрем! Җиләк апагыз сезне сагынып та өлгерде. Сез дә мине сагынгансыздыр дип ышанам. Ярар, әйдәгез, киңәшләргә күчик. Бүген организм өчен бик тә файдалы булган, һәр кешенең бакчасында үсә торган чөгендер турында сөйләшербез. Бу файдалы яшелчәне без бик озак итеп, икешәр, өчәр сәгать утта тотырга өйрәнгән. Ләкин мин сезгә бүген чөгендерне бик тиз пешерә торган ике ысул ысул өйрәтермен. Чөгендерне чистартмыйча 40-50 минут кайнар суда пешерәсез дә, шалт итеп суын түгеп, сап-салкын суга салып куясыз. Бераздан чөгендер дә ашарга әзер һәм бик күп витаминнары да сакланып калачак, дускайларым. Икенче ысулы менә мондыйрак. Чөгендерне гади пакетка саласыз да, бәйлисез дә, кайнар суда 30 минут пешерәсез. Ярты сәгатьтән чөгендер әзер, апаем. Әйе, курыкмагыз, пакет эреп бетәчәк дип, берни дә булмый аңа, әйтте диярсез. Ярар, дусларым, бәбкәйләрем, шуның белән шул дисәм, туктале, Тагын бер лайфхак әйтәм мин сезгә. Чөгендер кайнаган суга бераз гына уксус тамызсагыз, ул үзенең матур төсен югалтмаячак. Менә шул. Ярар, дусларым, матурларым, апайларым, бүгенгә шулар. Сау булыгыз. Пока-пока, сәламәт булыгыз. Я, безнең уеныбыз бар, сезгә махсус уен әзерләп куелган. Монда аны ике төрле, э, аңа дөресрәге ике төрле исем кушарга мөмкин. Җөмләне дәвам ит дип атала. Э, һәм кыскалыкта осталык. Ягъни җөмләне кыска иттереп, шәп иттереп, кызык иттереп, күңелле иттереп дәвам итәргә була. Яисә инде дөресен сөйлисез, яисә уйлап чыгарып, э, күңел халәтегезгә карап. Сөйләштекме? Сөйләштек. Икегез дә җавап бирсәгез була, чиратлашып. Башлыйк. Бүген мин шуны белдем. Нәрсә? Бүген мин шуны белдем. Ил күләмендә яңа карарлар күп икән. Әйбәт, яхшы. Бүген чынлап та шундый көн әйе. Ул хәбәргә мин күндем. Ә, э, ул хәбәргә мин күндем. Монда хәтта шигъри шуны белдем, ул хәбәргә мин күндем. Хәтта рифма килеп чыкты әле монда. Әйбәт. Ул араларда бит оста Равил улы. Балыкчы ерактагы утрауны күрде. Чөнки ул Анда балык бар дип өмет итте. Әйе. Балыкчы утрауны күрде. Ага. Кабатлап әйтегез әле. Ә, балыкчы ерактагы утрауны күрде. Чөнки ул Чөнки ул балык бардыр дип өмет итте. Юк, балыкчы бәлкем ул э, утрауны күргән, бәлкем ул көймәсеннән чыгып калган балыкчыдыр. Еракта утрауны күргән, бер үзе каядыр анда диңгездә калган да. Инде? Әйе, чөнки ул, чөнки ул күптән инде үзенең көймәсеннән колак каккан иде дип. Мәсәлән. Мин шулай дип аңладым, э, һәрхәлдә. Так, өченчесе. Э, миңа хөрмәт белән эндәшкәндә мин Дәвам итегез. Үзем дә хөрмәт белән эндәшергә тырышам. Яхшы. Мин бер дә начар кеше түгел. Әйе. Миңа хөрмәт белән эндәшкәндә мин бер дә начар кеше түгел. Әйе, әйе. Хөрмәт белән эндәшкәндә бик яхшы, э, мин бик яхшы кеше булып чыгам, ярар. Кошлар сайравы ишетелми башлады. Чөнки Җәй үтте. Әйе, монда инде миндә шул Питрау җитте. Питрау? Питрау. Әйе, Питрау әйе, сара башлый шулай. Аннан коштык. Шулай. Так. Бүген тәмле көрәш тапшыруында мин пешерергә өйрәндем. Тапшырабай. Бүген тәмле көрәш тапшыруында мин салат ясарга тәмле ясарга өйрәндем. Бик матур салат килеп чыкты монда җәмәгать. Мондый салат әле минем ашаганым юк. Сезнең дә ашаганыгыз юк, үзләренең дә ашаганнары юк. Үзләре дә. Яисә киләсе салатым тагы да тәмлерәк булыр дип өметләнәм. Әйе. Алла бирсә. Моны ишетсәләр, өйдә салат ясаталар. Тәүфик абыйның хәтере яхшы, чөнки мин бик иртә торам. Кичә нәрсә булганнарын уйланам, бүген нәрсә булыр икән дип хыялланам һәм кичәге яхшыларны онытмаска тырышам. Күрдегезме? Менә шундый рецепт белән яшәгез. Тәүфик абыйга 25 яшь тулган. Хәтер яхшы булсын өчен. Ашыгып яшәмәскә кирәк. Ашыгып яшәмәскә кирәк. Язып куегыз. Аны тагы бер бар. Так. Хәтер яхшы булсын өчен күбрәк шигырь ятларга кирәк. Алга барыр өчен Менә ни җавап килә тиз генә. Алга барыр өчен кыйбланы белергә кирәк. Кыйбланы, әйе. Алга барыр өчен артка чигенмәскә кирәк. Дөрес, яхшы. Хәзер монысы бераз гына теге шаянрак. Мин шундый кешеләргә бирә торган, хәзерли торган сораулар итеп тордым. Рәхәтләнеп тыңлыйм. Без олар уйлап утыра язам, икән, менә фалкыр булсын ди. Шулай. Икегә икене кушкач дүрт, ә. Ә. Бишкә бишне кушсаң, ун. Ун, менә. Җәмәгать, бу бишкә ризыклар ул бит инде. Все, давайте сәгез дә була. Моны кем язган? Менә Сәйд язган да мине. Так, минем тормышымдагы иң яхшы кеше ул Остазым. Остазыгыз кем? Кем саныйсыз остазым дип? Кемне саныйсыз? Остазым. Сезнең остазыгыз менә, сезнеке. Сезне, сезне күпләр үзенең остазы дип санар, ансы аңлашыла. Ә сезнең остазыгыз кем? Бездә кемне әйтәсез менә? Шафи Шафрахман Фазылҗан улы дигән җитәкчебез бар иде бездә. Радиога килүдә 63 елда мин аның кулына эләктем. Ул сугышларны үткән, комсомолда эшләде, яшь вакытта тәҗрибә туплаган. Ул һәрвакыт шундый кешелекле иде. Һәм теге кушкан эшне тапшыру, нидә тапшырган эшне ничек матур итеп әйбәт кенә башкарырга өйрәтә иде. Таләп тә итә белә иде ул. Ләкин каты да бәрелми иде ул. Шундый кеше кешелекле җайлы кеше кешелекле, җитәкче урында. Дип язды ул монда үзен. Тормышы белән. Ничек әле? Иң яхшы. Минем тормышымдагы иң яхшы кеше ул Әни, әлбәттә. Әнидән яхшырак кеше була алмый. Мин аны искә алмаган көнем юк инде. Ишеттегезме? Хатыннар. Башыта. Әйе. Башыта, мин дә шул әни дип әйтергә, конечно, аңларым. Әйе, әйе. Мин үз эшемне яратам, чөнки бетте соңгысы монысы. Башка эш эшли белмим. Нәрсәгә укыдым, шуңа эшлим бит. Мин үз эшемне яратам, чөнки Мин үз эшемә заводтан күчкәчтен, менә заводта эшләгән кеше. Әйе, 61 елларда. Шуннан бирле менә журналистика, журналистикага да шунда әйтеп килгән. Менә шуш, ансыз мин аны яши алмыймдыр инде, яңалык эзләмичә ни яши алмыйм, мин яңалыкны яратам. Якында килмейме? Менә иҗат кешесе нәрсә ул? Иҗат кешесе нәрсә ул? Ай, бу аның сүзе бар, кабымлык диләрме инде аны? Мин аны яратмыйм, теге закуска дигән нәрсәне инде андыйны. Ну, өстәлгә куялар бит кунаклар килгәч. Яхшы мәгънәдә дип әйтик без аны. Яхшы мәгънәдә. Менә шундый помидорлар турал киселгән булырга тиеш булган. Боларны эченә тутырырга. Әйе, әйе, өстенә өстенә куярга һәм кулга тотып һәр помидорны ашарга мөмкин икән. Менә яисә тәлинкәгә салып, менә шундый нәрсә килеп чыгарга тиеш булган икән. Но бер вариант, бер вариант, бер вариант. Монсы миңа калса җайлырак та вариант. Әйе, яхшы. Ни өчен дигәндә, җайлырак. Затлырак. Моны кашык белән ашарга мөмкин. Әйе, иркенләп ашап була. Әйе. Иркенләп. Я моны бит су кулыңнан төшеп китмәсәң, су чалып булмас. Кабым, ансы кабым кына була. Юк, әнә чәнечке диләр инде татарча. Чәнечке булса, без аңа дегустация ясыйбыз хәзер. Әлбәттә. Кабымлык дигәннәр. Менә эшебезгә дә өч чәнечке бар анда. Ә, сеңлем, сез ниме сиңа Юк, юк, без алар тапшыру төгәлләнгәч. Бисмилла. Әйдәгез, Сафа абый, җитешегез. Ә менә Моны кашык белән дә ашасаң була икән. Тәмле нәрсә килеп чыккан бит бу. Ашарлык. Пропорцияләрен ашарлык. Суганның кыздырылуы да үз урынында. Менә майонезы да артык күп түгел, артык аз да түгел. Я, эш тәмам, салат бик тәмле килеп чыккан. Зур рәхмәт. Әле яңа салат та өйрәндек, дуслар. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы җәмәгать, инде вакыт белән сыналган савыт-саба, сез аны бик яхшы беләсез. Бик яхшы табалар. Аларның менә шул теге өслеге дип әйтик, шуның хәтле яхшы, алар бик чыдам, бик озак хезмәт итәләр. Кибетләре бар, интернет кибетләре бар, аларның шулай ук фирменный кибетләре Кукмарада килеп ала аласыз һәм Казанда 4 кибет, адреслары Павлюхин урамы 114, Рихард Зорге урамы 11Б, Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мухин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27. Менә Бәхетле кибетенең беренче катында һәр төрле табалар, казаннар, кәстрүлләр, җаныгыз ни тели, шунда кереп алып чыга аласыз. Һәм бигрәк тә туган көннәргә, бәйрәмнәргә мин хәзер үземә бик яхшы менә шундый магазин таптым, кибет дөресрәге. Керәм дә шуннан алып үземә алып чыгам да бүләк итәм. Бер Аның кешенең дә артыгы булмыймы? Юк, юк, юк. Әле бөтенесе шундый ни канәгать калалар барысы да. Таба рәхмәт дип, таба тутырып рәхмәт алып кайтып. Рәхмәт, рәхмәт. Әлбәттә, аның бит казаннары бар, теге учаклары, бөтен нәрсәләре. Мин уйлап-уйлап тордым да, сез туры кидермәдегез, конечно. Юк. Но икегез дә шуның хәтле олпат шәхес. Назым абыйның кызы Гөлназ белән без инде Күпме эшләдек, күпме өйрәттем мин аны. Әй, әтисе өйрәтмәгәннәрне миңа өйрәтергә туры килде. Күпме эфирлар алып бардык. Әле һаман да теге менә бергә-бергә аралашып яшибез. Монысы бер инде. Сезнең гаиләне дә бик яхшы беләм. Менә Тофик абый инде ул легенда. Легенда. Ничек инде сез җиңелдегез дип әйтә алабыз. Миңа соң без инде шулай эшләйме? Сезгә Гөлназ алып кайтып бирер. Бүләк итеп. Кызыгыз. Бик уңган, бик акыллы кыз, бик тәртипле менә. Тофик абый, хезмәт итсен сезгә бу таба. Рәхмәт. Әйе. Ну, ничек инде мин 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 йоклый алмаячакмын инде бүген. Мин Сезгә Кукмара тапшырмасам дигәндә инде табан. Кукмара халкына хөрмәтем аеруча зур, тырыш халык алар. Бик тырыш. Сөт Бик яхшы халык яши. Сөт җитештерү буенча да алар республикада беренче уңышлар буенча да, җырлау буенча, төзелеш буенча да бу инде шушы заводлар чыгара торган Легендар завод бит инде бу, легендар завод. Дисеңме, башкасы Кукмара, Кукмара инде дөньяны кочаклап алган кебек. Шулай легендар заводтан легендар шәхескә менә шул Кукмара табасы сезнеке. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Гомумән сезнең эшчәнлегегез өчен, булганыгыз өчен әле күп-күп еллар безнең халыкка дип әйтик менә безнең татар халкына әле хезмәт итәргә көч егәрлек сездә ташып торсын, яме. Амин, шулай булсын барыбыз. Энергиягез әй ташып торсын. Һәм үзегезнең инде тәҗрибәне рәхәтләнеп уртаклашыгыз. Үсеп килүче буын белән, яшьләр белән, безнең белән менә шулай дәвам итсен. Амин. Бергә бергә. Яме, бергә бергә. Бергә бергә булсын. Амин. Сезнең иҗат йомышларына да шатланып яшәргә язсын. Рәхмәт. Дуслар, бездә кунакта бүген Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең инде алтын баганалары булдылар дип әйтсәм, мин бер дә ялгышмамын. Безнең әлеге телерадиокомпаниянең инде радиолар хезмәте җитәкчесе Тофик абый Сәгыйтов, Тофик Камарадин улы дип әйтик әле. Һәм инде Миңназим Мәүлет улы Сафаров инде телевидениедә шулай ук милли тапшырулар хезмәте җитәкчесе. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Тагын бер-ике җылы, матур теләк сүз безнең телевизион тамашачыларыбызга. Һәрберегездән дә ТНТВ телеканалына рәхим итегез. Сезнең каналны карап, кеше ял итсен иде. Татарстандагы мәдәниятнең үсешенә, яшьләрнең шушындый киң иҗат белән, кайнап торган иҗат белән уңышлар белән җырлап тормышка бизәүләрен күбрәк карасак иде, аларда уңышлар ешрак булсын. Сезгә иҗади уңышлар, һәр көнне сезнең радионы тыңлагачтан да, шушы каналны карагачтан да, шатлыгыбыз артсын, яңалыкларының күп икәне, кабат инаныйк, уңышларының зур икәненә кабат инанырлык булсын иде. Назым абый. Сезнең дә Кукмара уңганнарында эшләре гөрләп барсын, җырдагыча. Рәхмәт. Сау булыгыз, күрешкәнче, Исәнлектә күрешәбез. Радиода ишетелгәнче, телевидениедә күрешкәнче дигән кебек, дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен диярлек ТМТВ телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын!